Sizge Türkiye Cumhuriyeti'nin İstanbul şehrinden kaynar selamlarım cibere. Biz Tatarlar kayda gına yaşasak da tilimizni saklarga, unutmaska, yoklarga, yugaltmaska, ana hürmet iterge tiyişbiz. Hem bu barı tek biznin özümüzden tura. Özümüz tırışmasak, biznin işin bir kimde tırışmaz. Sin bizge küçüp kilgen, etkem enkem mirası. Sini matur gına saklav biznin borç. Kileceğimiz işin mengi yaşa matur tilimiz. Eyde, Jir şarının türlü tübeklerinde yaşayan Tatarlar, Tuganlar, kon kardeşler, 26. sentyabrda saat 11'de uzdurulacak Tatarca diktanta birgelep katnaşık. Biz Türkiye'nin türlü şehirlerinden birgelep katnaşacakız. Allah bilse. Hürmetlerim bile. Men Ferhat Aktaş, Eskişehir Kazan Tatarları Kültür hem Yardımlaşma Cemiyeti biz diktantga katnaşabız. Sizin de diktantga katnaşıga çakırabız. Min Eskişehir Kazan Tatar Kültür Cemiyeti'nden Ferit Tanatar. Min Tatarca yazam. Eskişehir Tatarlarından Vedat Doğu. Biz Tatarca yazabız, Tatarca söyleşebiz. Hemmemizge köp kaynar selam eyten. Син татарча диктант язасыңмы? Без язабыз. Әйдә, диктантта катнаш. Татар телене сынап кара. Барыбызны да 26 сентябрь көне татарча диктантта катнашырга чакырабыз. Мин Истанбулдан һәм мин татарча язам. Искешәһәр татарлары мәдәният һәм ярдәмләшү оешмасыннан Айгөл Зара Кәбирова.